Ең яхшы башлангыч сыйныф укытучысы, ең яхшы инглиз теле укытучысы номинациясы җиңүчеләрен котлау өчен Актаныш районы башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча орынбасары Лейсен Фуат кызы Нурлыева чакырыла. Һәрбер укытучы үзенең эшләү дәврендә бу профессионал конкурслар аша үтеп чыга дип әйтергә кирәк. Хәтта безнең кайбер укытучыларыбыз үзләрен берничә ел электән сынап карый торган укытучыларыбыз да бар. Бу инде безнең Аллага шөкер, Актаныш мәгарифендә хезмәт куя торган укытучыларыбызның һәр вакыт эзләнүдә икәннәрен һәм алар үзләрендә эшли торган чын үзләренең хезмәтләренең чын усталар икәнен исбатлап күрсәтә торган конкурс дип билгеләп үтәсе килә. Бик матур безнең бу инде мәктәпләребездә һәм инде район үзәге мәктәпләрендә 5 номинациядә безнең инде ул январ уртасында башланып китеп, атны дәвамында дәвам итте. Жюрилар инде һәрбер менә дәресләрегезне сезнең карагач, мастер-классларыгызны карагач, инде бергәләп анализлар ясаганда, Аллага шөкер, елдан ел укытучыларыбыз тагын да ныклы әзерлек белән киләләр дигән фикердә. Инде матур гына традиция да бар. Безнең инде мәктәпләрдә шундый иҗади коллективлар тупланып килә. Инде алар матур иттереп бергәләп шушы конкурсатларны әзерлиләр һәм инде район, зона, республика этапларында катнаштырып, матур нәтиҗәләргә ирешеп тә киләләр. Әгәр дә инде ул хезмәт бердәм икән, аның инде нәтиҗәсе дә, җиңеше дә бик матур була. Мин инде үземнең номинациягә килгәндә, башлангыч сыйныф укытучылары, инглиз теле укытучылары, чыннан да белемнең төпле нигезе аның инде башлангычта дип без һәр вакытта да билгеләп үтәбез. Монда инде безнең иң батыр укытучыларыбыз эшли дип минем билгеләп үтәсе килә. Инде ул укытучы һөнәренә барганда да, кайсы юнәлешне сайлаганда инде башлангыч сыйныф укытучысы буларак кеше инде үзен күрә һәм инде белем алып, гомерен инде шушы юнәлештә багышлый икән, инде мин моны зур батырлык дип билгеләп үтәсе килә. Чөнки чыннан да детсадтан килеп кергәч инде, әле ул бала гына бит, аны инде укучы буларга өйрәтергә. Аның өчен инде тәрбиячедән соң башлангыч сыйныф укытучысы инде ул бала өчен икенче әни булып тора бит инде. Бар яклап инде шушы балаларны үзеңнеке итеп, кабул итеп, инде аларга белемнең беренче авазларын, беренче адымнарын биреп, инде ныклы белем туплап, укырга, язырга өйрәтеп, бүлергә, тапкырларга өйрәтеп, инде 5нче сыйныфка әзер булай гына әйткәндә продукт тапшыра безнең башлангыч сыйныф укытучылары. Куйган хезмәтегез өчен сезгә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Инглиз теле укытучылары, шулай ук без инде бүген бурыч куябыз. Безнең Актаныш районы укучылары 11нче сыйныфны тәмамлаганда, алар инде камил итеп, матур итеп, татарча сөйләшә белергә, рус телендә рәхәт итеп аралаша белергә һәм инглиз телендә дә аралаша белерлек иттереп белем алып чыгып китәргә тиешләр дип без шундый бурыч максатлар куябыз инглиз теле укытучылары каршында. Һәм шушы максаттан берничә ел элек бит инде район башлыгының күрсәтмәсе тарафыннан безнең инде балалар бакчаларында ук инглиз телләре укытыла башлады уен формасында. Менә бу инде 5 яшьтән, 4 яшьтән инглиз теленә өйрәнеп мәктәпкә килгән бала белән инде ул әлбәттә эшләүе җиңелрәк. Инде аны безнең инглиз теле укытучылары үзләренең эшләрендә аңлый торганнардыр. Менә районда шундый мөмкинлекләр тудырылган инглиз телен үстерү буенча. Һәм шулай ук бик күп конкурслар. Сез аны балалар бакчаларында да эшлисез, мәктәптә дә зур игътибар бирелә. Һәм инде район күләмендә дә без күп кенә конкурслар куярга тырышабыз инглиз теле юнәлешендә. Һәммә безнең дә укытучы һөнәренең һәммәсе дә бик җаваплы. Һәм инде без үзебезгә максат куябыз. Безнең нинди фән иясе булуына карамастан, без балага ныклы белем, без балага тәрбия бирергә тиешбез һәм киләчәк тормышта үз урынын табырдай шәхесләр тәрбияләргә тиешбез. Барыгызга да, барлык катнашучыларга, барлык җиңүчеләргә бик зур рәхмәт белгертәсе килә
Һәм инде зона этабында зур уңышлар телисе килә. Быел безнең бик танык җаваплы ел. Илшат Илфатович шулай ук билгеләп үтте. Безнең быел сезнең белән бергәләп мәгариф хезмәткәрләренең республика күләм авыз киңәшмәсен үткәрү тора. Анда да без Алла бирсә, сезнең белән берлектә сынатмабыз дип ышанып каласы килә. Бергәләп матур иттереп, үзебезнең Актанышның мәгарифен өлгө иттереп республика күләмендә Алла бирсә бергәләп күрсәтергә язсын. Уңышлар барыгызга да. Хуллина Светлана Риф кызы, югары яхшы итеп гомуми белем бирү мәктәбенең башлангыч класс укытучысы. 3-нче урында Мингалинова Шулпан Рөстәм кызы, аерым фәннәрне тирәнтен үзләштерүле Актаныш 2-нче урта гомуми белем бирү мәктәбенең башлангыч класс укытучысы. 2-нче урында Сарварова Фирая Мөбәрәк кызы, Яңа Әлем төп гомуми белем бирү мәктәбенең башлангыч класс укытучысы. 2-нче урында Муллаярова Сүмәя Тәлгать кызы, Актаныш башлангыч белем бирү мәктәбенең башлангыч класс укытучысы. Иң яхшы башлангыч сыйныф укытучысы номинациясе җиңүчесе Галлямова Лилия Васип кызы, 1-нче Актаныш урта гомуми белем бирү мәктәбенең башлангыч класс укытучысы. Алкышларны жәлләмибез. Мәдәннәр, фотографияз. Районда туган тел, рус теле генә түгел, чит тел өйрәнүгә дә зур игътибар бирелә. Иң яхшы инглиз теле укытучысы номинациясендә җиңүчеләрне сәхнәгә чакырабыз. 3-нче урын Бакирова Илсия Рафик кызы, аерым фәннәрне тирәнтен үзләштерүле Актаныш 2-нче урта гомуми белем бирү мәктәбенең инглиз теле укытучысы. Һәм иң яхшы инглиз теле укытучысы номинациясе җиңүчесе Закирова Айзирә Илдус кызы, 1-нче Актаныш урта гомуми белем бирү мәктәбенең инглиз теле укытучысы.